Исәнмесез, хөрмәтле укучылар? Яфракны өйрәнүне дәвам итәбез. Исегезгә төшерегез, үсемлекнең яфрагы нинди функцияләр башкара? Дөрес, фотосинтезлау, газлар алмашы һәм суны парга әйләндерү, транспирация. Бу бурычларны башкаруга яфракның күзәнәкчел төзелеше җайлашкан булырга тиеш. Бүгенге дәрестә без шуңа инанырбыз да. Яфрак үсемлекнең башка органнары кебек үк күзәнәкчел төзелешле. Микроскопта бик юка кисемнәрне карап, моңа җиңел ышанып була. Яфрак үтә күренмәле юка тирешек белән каплана. Тирешек күзәнәкләре яфракны зарарланудан, кибүдән саклый. Тирешек япма тукыманың бер төре. Бу япма тукыма суны начар үткәрә торган матдәләрдән торган яры белән каплана. Ул кутикула. Ул үсемлекне пешүдән, эсседән саклый. Тирешекнең төссез һәм үтә күренмәле күзәнәкләре арасында парлап урнашкан йомгыч күзәнәкләр очрый. Аларда яшел төс бирүче хлоропластлар була. Әлеге күзәнәкләр бер-берсеннән аерылып, араларында ярык барлыкка китерә. Киресенчә, якынайган очракта әлеге ярык ябыла, йомыла. Шуңа бу күзәнәкләрне шулай атыйлар да. Бу ярык авызчык дип йөртелә. Йомгыч күзәнәкләр суга туенганда авызчык ачыла, димәк ярык барлыкка килә. Бу күзәнәкләрдән су чыгып беткәндә авызчык йомыла. Коры һәм эссе һавада үсемлеккә су җитмәгәндә авызчыклар йомыла. Моның белән үсемлек үзен кибеп корудан саклый, чөнки авызчык ябык булганда су парлары тышка чыкмый. Яфракның күзәнәкләре араларында тотылып кала. Авызчыклар аша яфрак күзәнәкләренең эченә һава үтеп керә, газлар, су парлары яфрактан тышка чыга. Яфрагы горизонталь торыштагы үсемлекләрдә авызчыклар башлыча яфракның аскы ягында була. Яфракның аскы ягы азрак җылына һәм авызчыкка кояш нурлары турыдан-туры үтеп тәэсир итми. Әгәр яфраклар вертикаль урнашса, авызчыклар яфракның ике ягында да була. Су өстендә йөзеп йөрүгә җайлашкан үсемлекләрдә, мәсәлән, төнбоекта авызчыклар яфракның өске ягында гына урнаша. Яфракта авызчыклар бик күп була. Мәсәлән, чаган рәңге яфрагының 1 квадрат миллиметр өслегендә 550, имәндә 435ләп авызчык исәпләнә. Тирешек астында төп тукыма күзәнәкләреннән торган яфрак йомшагы яки төп тукыма урнашкан. Яфракның тирешегенә чиктәш булган күзәнәкләр бер-берсенә тыгыз орынган һәм озынча формада була. Бу күзәнәкләр текмә тукыма, ягъни багана сыман тукыманы тәшкил итә. Бу күзәнәкләрнең цитоплазмасында хлоропластлар аеруча күп. Текмә тукыма астында урнашкан төп тукыма көпшәк тукыма дип йөртелә. Чөнки аның күзәнәкләре сирәк урнаша, аралары һава белән тулган була. Бу күзәнәкләрдә хлоропластлар да азрак була. Төп тукыма сеңерчәләр белән йыргаланган. Сеңерчәләр үткәргеч бәйләмнәрдән гыйбарәт, чөнки алар үткәргеч тукымалардан, юкәр һәм үзагачтан тора. Биредә үзагачның каналларын, юкәрнең иләк сыман көпшәләрен һәм җепселләрен күрергә мөмкин. Каналлар буйлап су һәм анда эрегән минераль матдәләр хәрәкәт итә. Аларны үсемлек тамырлары туфрактан суыра, ә үзагачның каналлары буйлап бу матдәләр үсемлекнең җир өсте органнарына, шул исәптән яфрак күзәнәкләренә килә. Иләк сыман көпшәләр озынча, кыска ярыклары белән бер-берсенә тиеп торган тере күзәнәкләрдән барлыкка килә. Күзәнәкләрнең бер-берсенә тиеп торган стенкаларында тишемнәр була. Алар иләкне хәтерләтә. Тукыманың исеме дә шуңа бәйле. Үткәргеч бәйләмнәрнең тагы бер функциясе бар. Алар терәк хезмәтен үтиләр. Яфракка ныклык бирәләр. Күп санлы сеңерчәләрдә җепселләр була. Булар тышчалары калынайып, үзагачланган очлы башлы озын күзәнәкләр. Яфракның эре сеңерчәләрен еш кына механик тукыма әйләндереп ала. Бу тукыма тулысынча калын тышчалы күзәнәкләрдән, җепселләрдән тора. Яфракның күзәнәкчел төзелешенә багышланган дәресебезнең теория өлеше тәмам.